залында топташқан едім. Шуңа күрә сұрау туарга мөмкин, бу тагын мындан эшләп йөри икән дип минем турыда. Югыйсә, мин аның якташы да түгел, сабакташы да түгел, каләмдәше дә түгел. Дөрес, депутатлык вазифаларын бергә башкарабыз. Һәм мин аның китапларынан мөкиббән укучы да түгел, аның китаплары укырлык түгел дигән сүз түгел. Китаплары бик яхшы белсен диләр. Мин үзем китап укучы түгел. Мин бит инде күп еллар чәчеп урып яшәгән кеше, шуңа күрә менә әле күптән түгел генә шушы үлчәүгә салып булмый торган рухи тормышка, рухи дөньяга эләктем. Инде менә бу яңа хезмәт вазифаларында президент каршындагы туган телләрне саклау мәсьәләсендә уртак эшебезгә миңа әлбәттә язучылар берлеге, аның кыю, үткен сүзле, тәвәккәл рәисе миңа уртак эшебез өчен бик кирәк. Чөнки икенче яктан караганда безнең язучылар берлеге 300-дән артык безнең үзенең әгъзаларын берләштерә, алар һәрберсе безнең рухи кыйммәтебез. Менә сезнең төбәктә безнең вәкилләре безнең җитәкли булышны, аның җанлы матур эшләре турында күпләрегез хәбәрдәр. Менә шулай бергә эшләсәк, без әлбәттә телебезне саклый алачакбыз, һичшиксез. Инде безнең күп еллар дәүләт советында да Туфан абый җитми иде. Кыю, үз сүзле һәм саулы сөйләшә торган. Ул сизелә иде аның җитмәве. Менә хәзер ул бездә бар, ул Ркаил Зәйдулла. Мин үзем гомер юлымда һәр чак үземне чикләп, тар кысаларда яши торган кеше. Һәм мин һәр вакыт менә ике тәртә арасына торганда гына тормый торган, анда сыймый торган кыю шәхесләргә сокланып яши идем. Дөрес, берникадәр инде менә бу безнең Ркаил Зәйдулла шуларның вәкилләренең берсе. Ул бераз инде гомер яши, аның кызыл каны бераз суына бара, ләкин игътибар белән карасагыз, аның күзендә әле октый әгъзалары бар. Менә кем ул Зәйдулла дигәндә, әлбәттә, менә безнең алып баручылар әйтте, бихисап. Аллаһ Тәгалә бу кешегә искиткеч күп талантны көрәп капшык биргән. Үзе шагыйрь, үзе язучы, үзе публицист, үзе тәрҗемәче, үзе драматург. Әле менә хәзер нинди җәмәгать шалып бара, шуңа күрә мондый мөмкинлеге булган, мондый сәләте булган. Һәм моның кадәр халык тарафыннан кабул ителгән фикерле кешене әлбәттә безгә һичшиксез үзебезнең уртак максатыбызга файдаланырга кирәк. Инде мин менә тагын шуны өстәп әйтәм, әле ул бит язучылар берлегенә килгәнче, инде туарылып, миңа иркенлек кирәк дип әйтеп, Кама Тамак районында Туфан абый артыннан китеп, анда кичкенә ис алып, мин иҗат белән шөгыльләнәм дип яткан җиреннән без аны язучылар берлегенә арканлап куйдык. Югыйсә инде ул үзенең галстукны ничек табар икән дә онытып килә иде, менә хәзер ияләнә инде бу эшкә. Галстукның хәтта савырга вакыты юк моның. Чарардан чарага, бәйрәмнән бәйрәмгә йөри. Һәм бу уңайдан менә шушы тәгәрмәчләр шыгырдап тора торган арбаны һәр җигелеп тартсын инде. Без инде аңа бу тәгәрмәчне, арбаның тәгәрмәчләрен буйлап торырга булышабыз. Ркаил сиңа. Хөрмәтем зур, Ркаил, кыюлыгың өчен дә, талантың өчен дә, үз сүзлегең өчен дә, мөстәкыйль фикрең өчен дә. Ул әйтсә әйтә һәм инде әйтсә үтенмәс. Сытарлы итеп әйтергә мөмкин һәм бер кайчанда үзенең әйткәненә үкенмәс. Ул кемнеңдер арбасына утырып бара икән, әле ул Ркаил аның җырын җырлый дигән сүз түгел, ул һәр чак аның аерым бер кемгә дә туры килмей торган, әмма ләкин хаклыкны сөйли торган аерым фикере бар. Ничек бу кешене хөрмәт итмисең? Әйткәнемчә, иҗатың синең горурлыгың, бик күп тамашачылар, бик күп китап укучылар, алар сине яклый, хөрмәт итә һәм инде менә киләчәктә дә җәмәгать эшендә дә бергә, иҗатың да ничә, әле синең күңел хисләрең, байлыгың бик зур, 8 яшьтән яза башлаган булсаң да, һәм инде исән-сау булып, илне белән буландырып, игелекле, озын-озак хезмәт итәргә ясың.